Кул тотынабыз, җәмәгать, тотынабыз. Кешеләр алмый. Шуңа күрә, хөрмәтле тамашачыларыбыз, бу 110 еллык булган театр тарихында монда килегез. Беренче флешмоб, сез тарихка кереп каласыз. Без регистратура бу артистлар буенча. Акция. Моның өчен сезгә безнең театрыбызның йолдыз. Алланың рәхмәте яусын сезгә. Моның максаты бер генә инде, безнең менә шушылай таралып яшәүче яраткан тамашачыларыбызны җыеп, сезон ачылганда туплау, Камал театрына булган мәхәббәтләре менә шушы бик күп танылган, интернет челтәрләрендә инде бик күп файдаланылган Колачла исемендә бара. Монда инде безнең Камал театрын колачла дигән хэштег белән үзебезнең яратуыбызны белдерәбез. Тамашачыларның Камал театрына булган мәхәббәте кулга кул чылбыр кебек тотынып, аны урап алырга иде. Булмады инде. Зәңгәр шәлләтеп рольгә.